Qozon sili. Hazır ixtibarıgızga yazuvchi Fuat Sadrievning Tong jili degan asaridan bir uzuk taqdim etamiz. Rinat Tojiddin o'qiydi. Tabiatda barisi da o'z shirati bilan joygina davom etadi. Amina kishilar turmushida butunisi qatlamli, allanisham ma'nali, anglayışsız bir qolipga kirta turan tugul. Agar anisi shul chaqda Donetskka ketarga rezalashgan bo'lsa, Mishat alla qo'shan ilanir, bolalar o'stirir, yashtashlaridan uyalib yurmas edi. Ул иленгән кешесе белән бәхетле булыр идеме соң? Ул бит Зөбәрҗәтне очратмаган булыр иде. Зөбәрҗәтне очрату, югалту, аерылу, яңадан табу. Бу кичерешләр бәхет идеме, әллә бәхетсезлекме? Мисхат анысын әйтә алмый. Ләкин аларның шулай иленешмәс борын айры-шәйры килүен язмышагына сылтап булмавын Мисхат та, әнисе дә Зөбәрҗәт тә яхшы аңлыйлар ич. Әле алда ни булыр, бусын беркем дә әйтә алмый, чөнки аларның язмыш йомгагы сүтлеп ташланган, әмма кабат яртылашкына чорналган, учы-очка ялган ман килеш шәшелеп ята иде. Бу Зөбәрҗәтнең авылга килеп төшкән көннәре. Яңа укытучы килгән дигән хәбәр яшен тизлеге белән авылга таралды. Алабуга шәһәреннән диделәр. Шибәр икән диделәр. Акыллы икән диделәр. Бик әйбәт укыта икән диделәр. Яшьләр егете бармы икән? Бик эре түгелме икән? Ничә яшьтән икән дип башлаттылар. Бу сорауларга 3-4 көн беркем дә җавап бирә алмады, чөнки кыз фатирыннан бер кайда чыкмады, беркем белән аралашмады. Кыз турында информация каналы булырга тиешле фатир хуҗасы Миңлекамал карчык саңгырау иде. Мисхат Зөбәрҗәт белән кибет ишегендә йөзгә-йөз очрашты. Кыз әйберләр алып чыга, Мисхат кирип килә иде. Ул аңа «Исәнмесез» диде һәм артка чигенеп юл бирде. Кыз сизелер-сизелмәс кенә елмайды һәм туп-туры карап «Рәхмәт» диде һәм бик үкчәле туфлилары белән кирт-кирт китеп барды. Сентябрь айының кояшлы беренче якшәмбесе иде бу. Мисхат өнсез булып катты да калды. Аңа әллә ни булды. Кызның ап-ак озын муены күз алдыннан китмәде. Ул аны бик якыннан, бер адым арадан күрде. Иң башларына төшеп торучы күпренке кап-кара чәчләр уртасында ап-ак йөз. Зәңгәр күлмәгенең кичкенә декольтесеннән күтәрелүче мәрмәрдәй ак һәм шыма муен. Кызның күзләре кысык иде. Мисхат аларның ни төсле икәнлеген дә хәтерли алмады, чөнки елмайганда алар бөтенләй диярлек кысылып беттеләр. Кап-кара каш кирпекләр, калынча иреннәр, курнос борын. Бер карасаң, әллә ни дә юк кебек. Әмма кызның муены гына түгел, бөтен йөзенең балавыздай шыма булуы, аңа ниндидер серлелек өсти, ерак заманнардагы илаһи хатын-кыз затларын хәтерләтә иде. Мисхат көне буе шушы тыйгыдан ычкына алмады. Машинада барганда кыз күз алдына килде дә басты. Шул көне Зөбәрҗәт беренче мәртәбә культура йортына чыкты. Аңа барлык егетләр бер юлы гашыйк булдылар, чөнки авылда кызлар бармак белән генә санарлык иде. Һәр авылның үз донжуаннары була. Иң элек алар чышын-пышын килделәр. Коллектив һәм индивидуаль төстә кызны кармакка каптыру планнарын эшләделәр. Мисхат андыйлар рәтенә кермәйде. Ул Зөбәрҗәткә сокланып карап торудан узмады, узатып куярга батырчылык итмәде. Үз гомерендә ул ничә мәртәбә генә кызлар узаткандыр. Төгәл әйтә алмый, ләкин алар барысы да диярлек уңышсыз төгәлләнде.
Кызлар янына килүгә әлеге Дон Жуаннарның теле телгә юкмыйча сайрый башласа, Мисхәт киресенчә теле аңкавына ябышкандай, юньләп сөйләшә алмас була, башы берни эшләми башлый, кызның һәр сүзе сайын өстенә салкын су сипкәндәй бөкшәя бара иде. Беренче көнне Зибәрҗәтне озатырга озын Рафаил китте. Ләкин икенче көнне көтү куганда аны Зибәрҗәтнең эш сүзе белән барып җибәрүе, Рафаилның үзләре очына сүгенә кайтуы бөтен авылга билгеле инде. Шул рәвешле матур муенлы кыз көн сайын бер егетне башын кылыч белән чабып үзгәндәй борып кайтара торган булды. Мондый очракта иң ахырдан бара торган һәм барыбер кызны ничә көнгә булса да үзе белән йөрергә мәҗбүр итә торган Мәхсүм калды. Ул кызны тотса бер ничек тә ычкындырмый иде. Кыз җылый, аны кабахат, уятсыз дигән сүзләр белән сүгә, йөзенә төкерә, тибенә, ләкин кулыннан ычкына алмый. Кызның һәр сүзенә Мәхсүм шаяртып җавап бирә. Ахырда кызның ихтыяр көче сына, ул көнне булмаса икенче яисә өченче көнне аңардан котылу юлы юклыгын аңлап, карышмый башлый. Кыскасы, егетләр обоймасындагы иң көчле пуля Мәхсүм китте. Таңда билгеле булды. Булар сөйләшә капка төбенә кайтып җиткәннәр. Кыз кирип китмәкче булгач, Мәхсүм аякларын хәтәр айырып, капкага аркылы баскан. Китегез капкадан дигән кыз. Әзрәк торгач дигән Мәхсүм. Китегез дигән кыз. Күңелем булгач дигән Мәхсүм, кызның кулын бульдог кебек эләктереп, соңгы мәртәбә кисәтәм дигән кыз. Тиз бирешүгез әйбәт булды. Юкса кайберәүләрнең соңгы сүзен ишеткәнче шактый тырышырга туры килә дигән Мәхсүм хихылдап. Шул чак аның цин ирлы түшкәсе мәтәлчек ата-ата тәгәрәп китмәсенме? Сабан туйларда бил алышучы, бүтәкә шикелле төйеп тутырылган Мәхсүм тып-тын гына аксый кайтып киткән. Ул моны үзе сөйләмәгән. Күршеләре Сәрмәдия киптерергә алган кирләрен оныткан булганда, шуларны җыярга дип кенә чыккан булган. Шунда тегеләрнең тарткалашуын кыйма ярыгыннан тын да алмыйча тыңлап торган. Эчке күлмәктән генә булганлыктан борынына тумау төшкән. Медпунктка тумау даруына килгәч, исе акылы китеп сөйләгән ди. Авылда Сәрмәдиянең сөткә су кушарга яратуын белсәләр дә, Мәхсүмнең бер атна клубка чыкмавы һәм маңгаена лейкопластырь ябыштырылган булуы бу хәлнең 100% ук дөрес булмаган очракта да барыбер хаклыгына бернинди шик калырлык түгел иде. Моңа ышанырга тагын бер нәрсә мәҗбүр итте халыкны. Яңадан авылга күпме генә кунак кызы килсә дә, Мәхсүм берсен дә озатырга бармады. Ярты ел үтүгә каяндыр бер кыз алып кайтты, гөрелдәп туй ясады һәм ел сайын бер бала алып кайтып, авылның халык санын тотрыклы төстә арттыра башлады. Мисхәтне Зибәрҗәт үзе зата кайтты. Клубтан чыккач, аның белән сөйләшә атлап китте һәм хәзер мине егетләр затып туйдылар. Инде үзем егетләрне зата башлыйм диде ул көлеп. Мисхәт аңа ярып көлде. Алар таң атканчы озатышып йөрделәр. Башта ул Мисхәтне капка төпләренә кадәр, аннары Мисхәт аны озатты. Шулай йөри торгач таң атты. Башка кызлар янына барса, теле күрмәлә торган Мисхәтне гомер буе Зибәрҗәт белән бергә тәгәрәп үскән диярсең. Рәхәтләнеп сөйләште. Үзендә бернинди кыенсыну, тартыну сизмәде. Озатышып йөрүләр яратышуга әйләнде. Алар бер-берсен күрми тора алмас булдылар. Зибәрҗәт 20 яшендә бер егеткә тормышка чыккан булган. Ярты ел яшәгәч, ире хыянат иткән. Зибәрҗәт аның белән араны кырт кискән. Ире акланырга, аңлашырга теләп күпме генә артыннан йөрсә дә, сыңар сүздә дәшмәгән, гафу итмәгән. Бер ел дигәндә, эш инде бергә булу мәсьәләләренә килеп җитте. Төп фикерләре аларның туры килә иде, шәһәргә күчәргә. Зибәрҗәт үзенең туган шәһәре Алабуга ягын тартты. Нәкъ шул көзне Мисхәт Донецкига барды. Абыйсы белән кайтты, әнисе белән әлеге сөйләшү булды.
һәм ул Зөбәрҗәт файдасына хәл ителмәде. Мисхәт кистереп кенә бер карар кабул итә алмады. Ине дә салырга насыйп булмады. Көз көне Мисхәтне армиягә алып җибәрделәр. Армиягә алыну аның өчен бер яктан шатлык иде. Чөнки ул йөрәге авырту аркасында үзенең яшьтәшләреннән калды. Ныклап спорт белән шөгыльләнергә кереште, йөгерде, чаңгыда йөрде, бәкедә су керде. Комиссияны сау-сәламәт дип тапты. Бу әйбәт иде. Әмма ләкин саласы өйнеңдә, Зөбәрҗәт белән булган мөнәсәбәтләрнең дә ярты юлда калуы аны бик нык борчыды. Мин сине көтәрмен, диде Зөбәрҗәт, аны затканда. Ике ел хәрби хезмәт әлеге борчуларны күңелдән чыгарып ук ташламаса да, күпмедер барыбер оныттырды. 2 ел буялар Зөбәрҗәт белән кайнар хатлар алыштылар. Ул хатларны бөтенесен бергә тезеп салсаң, кайнар мәхәббәт эчендә бәргәләнүче ачу үпкәләр дә, шатлык кайгылар да, киләчәккә корган планнар да ачык күренер иде. Ә шулай да бер җитди үзгәреш булды Мисхәттә. Армиягә баруы ул өзелеп авылны сагына башлады. Һәр урамын, һәр тыкрыгын, һәр сукмагын, агачын, һәр өен, кешеләрен өзелеп сагынды. Һәм ниндидер әйтеп бир алмаслык бер кайнар, сагышлы моң белән әнисен кызганды. Аның япа-ялгыз яшәвен күз алдына китерде. Баштагы мәлне сагындырадыр инде ул дип, Мисхәт үзен тынычландырырга тырышты. Күзгә күренеп ябыкты, киде. Ләкин сагыну бетмәде, киресенчә көчәйгәннән генә барды. Сагыну сахрасында ялгызы хәлсезләнеп яткан Мисхәткә авылдан килгән хатлар бер йотым салкын су кебек хәл кертеп җибәрәләр иде. Ниһаять, кайтыр көннәрне зарыгып көтәр чаклар җитте. Хезмәте бетәргә 3 ай калды дигәндә, Зөбәрҗәттән йөрәк ярырлык хат килеп төште. Хатта 4 җөмлә иде. Мин авылдан китәм, безгә бергә кушылу мөмкин түгел, берни дә аңлата алмыйм, кичер алсаң кичер, Зөбәрҗәттең. Башка сыя торган нәрсә түгел иде. Мисхәт әлегә җүләр җөмләләрне 1000 кат укыды. Алар һәр хәрфенең бормасы, куелышы белән аның хәтеренә сеңделәр. Мондый хәл киноларда, китапларда гына була дип уйлый иде Мисхәт. Ник ичмасам сәбәбен әйтмәгән. Моны хат язышучы иптәшләре дә белмиләр иде. Әниләре янына Алабугага кайтып киткән дип яздылар. Як башыңны ташкарсаң да берни аңлашылмый. Әле кайтырга 3 ай вакыт бар. Гел бер сорауга ялгызы җавап эзләүче кеше өчен бу 3 ай 30 ел кебек узак, бер төрле һәм мәңге бетмәс кебек иде. Мисхәт сүзенә карап уйланды да уйланды. Уйлар әле үткәнгә, әле бүгенгегә йөгерде. Хәзер аларны берничек тә туктату мөмкин түгел иде. Ә ык-тын иде. Аның яргаш кылганы да сизелми. Күктәге йолдызлар да, ай да елгага кирип тулганнар. Алар бер кайда акмый. Ә менә бу кызыл яр авыл белән бергә акрын гына шуша кебек иде. Мисхәт башын тезләренә салды да берничә генә минутка күзләрен йомды. Әле уйлыйсы уйларның очы-кырые юк иде. Ул төнне Нуриясма да йокламады. Малайы ык буенда күзәткән йолдызларны, айны ул тәрәзә аша карап ятты,
Аның да уйлары үткәннәргә йөгерде. Зөбәрҗәтне турысын әйткәндә Нурый Асма үзенә яратты. Авыл халкы да үз итте кызны. Ләкин Мисхат белән дуслыклары көчәя барган саен, Зөбәрҗәт турында гайбәтләр дә ишәя башлады. Иң беренчесе кызның шәһәр баласы булуына, артык чисталыгына, пөхтәлегенә, бер үзе бер төсле аерылып торуына бәйле иде. Кискән икмәк бер-берсенә ябышмаган кебек, аның авылга ябышмавы күренеп тора иде. Авыл бу кадәр чисталыкны, бу кадәр пөхтәлекне күтәрә алмый. Аның яңгыры сазы, бураны кары, тузаны туфрагы бар. Әгәр син үтә пөхтә йөргә ниятләсәң, үзеңне караудан бушый алмыйсың. Бүтән эшкә вакытың калмый. Нурый Асма үзе пөхтәлекне яратты, тик бу йокыны кисү бәрабәренә эшләнде. Хәзерге яшьләр мондый корбанга бара алырмы икән? Ай-һай. Шулай итеп, халык аның турында үзең генә карый икән, илә кыл да кыймылдатмый икән дигән сүзләр таралды. Авылда тормаячакмын, үзебезнең Алабугага китәм, Мисхатны да алып китәм дигәннәр дә өстәлде. Ниһаять, иң хәтәре калкып чыкты. Ул ирдә булган, аерылып кайткан икән. Күкрегә шул иреннән качып кына килгән икән. Нурый Асмага ефәк кебек улыңны ир якасы истәгән хатын-кыз белән йөртмә. Аздырып, ияртеп алып чыгып китәр диючеләр күбәйде. Башта Нурый Асмаларга игътибар итмәгән иде. Тора бара, бу сүзләр утлы күмер булып бөтен йөрәген биләделәр. Шуннан да ул аның өчен бик кадерле иде шул. Атасыз килеш нинди авырлыклар белән үстер, кеше итте. Бөтенесе шәлпәрәмә килсә, шуннан да ияртеп алып китсә. Әллә азмы андый очраклар? Мисхат бит үзе дә шәһәр ягына карап кына тора. Улын югалтудан кытты алына иде Нурый Асманың. Авыл кешесе шәһәрдә кем инде ул? Мискин Шәүкә ул. Шәһәрдә үскән кеше дә авылда шул ук чутта. Шәһәр бәндәләрнең йөрәген тупасландыра, үтерә. Андый кешенең тышкы кабыгына яши, җаны үлгән була. Җирдән, табигатьтән аерылганга шулай ул. Зөбәрҗәт шәһәрне кайра икән. Аның җаны үлгән. Чөнки ул шәһәрдә үскән. Бу хакта ул Мисхат белән дә сүз кузгатып карады. Улым, булай гына шаяртасыңмы? Чынлапмы? Чынлап, әни. Ошый ул миңа. Авылда бит муеннан сазга батып, көне-төне тартсаң гына тормышны алып барып була. Бусына Мисхат дәшмәде. Бер дигән кыз кешедә таба алыр идең. Тормышта төрле хәлләр булырга мөмкин бит, әнкәй. Сөйләшү шуның белән төгәлләнде. Кычкырышмадылар, бәрелешмәделәр. Әмма Нурый Асманың күңеленә олы шом төште. Моңа кадәр авыл кешеләре әйтә килгән. Ул җүнләп игътибарга алмаган нәрсәләрне беренче мәртәбә бөтен чынлыгы белән тойды Нурый Асма. Әлеге шом көнләп, сәгатьләп үсә, канын агулый барды. Инде бүтәннәрен дәшмәсә дә, ул үзе шул хакта башлап авыз ачты, киңәш көтте. Ә киңәш сүз берләшкәндәй бер генә төрле булды. Малаеңны аерып ал, булыр-булмас кеше калдыгы белән гомерен бәйләмә. Нурый Асма аларның арасына тыкшынуның һич тә ярый торган нәрсә түгеллеген бик яхшы белә. Ләкин алар бер-берсен бәхетле итә алмаячаклар. Чөнки кайсы гына яктан карасаң да, берсе шәһәр, икенчесе авыл, берсе егет, икенчесе хатын, бер-берсенә тиң түгел иделәр. Шушыны ничек аларга төшендерергә? Инде Донецкка китү турында сүз беткәч, үй сатып алгач, Нурый Асма тынычланган иде. Мисхат ныклап авылда төпләнергә уйлый дип куанды ул. Тик бу куаныч озакка бармады. Бер көн бәрия кереп, Нурый Асмага көтелмәгән яңалык әйтте. И җиңгәшкәй, сине кызганырга гына кирдем. И салгач, Мисхат тегене мәстәкәе белән чыгып китәргә җыена икән лабаса. Кемнәр ишеттең?
dedi Nuri Asma sулышы кауып. Укытучылар арасында шундый сүз йөри. Мин авылда барыбер яши алмыйм. Үзем монда яшәсәм дә, йөрәгем барыбер шәһәрдә дип әйткән ди. Шул рәвешле малайны коткару уе үскәннән үсә барды. Ниһаять ул Мисхәткә бер көнне булай диде. Улым, үй салгач, сине Зөбәрҗәт белән чыгып китәсең икән диләр. Мисхәт бераз сүзсез утырды. Аннары үтә моңсу итеп әнисенә туп-туры карады да, ышанманкәй, гайбәт ул диде. Ләкин Нури Асманың күңеле барыбер тынычлана алмады. Сорауның иң авыр өлеше һаман да җавапсыз калды. Зөбәрҗәт, диде ул тынычлыкны бозып, һәм шым булып, бернинди хәрәкәтсез калып җавап китте. Хәтта тын алудан да туктады. Йөрәге генә күкрәк читлеген җимерердәй булып, дөп-дөп типте. Зөбәрҗәт нәрсә, диде Мисхәт. Ул риза булса, син каршы килмәсәң, нәрсәгә каршы килмәсәм? Бергә булыр идек. Я Худа. Нури Асма шул кадәр теләмәгән иде бу сүзләрне, шул кадәр курыккан иде нәкъ әнә шул җаваптан. Димәк, Мисхәт инде һич икеләнүсез Зөбәрҗәткә өйләнергә тели. Димәк, әле Зөбәрҗәт белән я сөйләшмәгән, я тегесе риза түгел. Ник риза түгел? Чөнки аңа шәһәргә китәргә кирәк. Димәк, ул үзе белән бергә Мисхәтне дә сөйри. Мисхәт әлегә каршы. Әгәр сынса, Нури Асма да онытылырга, башкасы да шәлперәмә килергә мөмкин. Бу инде икеле-микеле генә түгел, ачык, бәхәссез, көндез сәгате белән өйгә килеп керергә мөмкин иде. Ни эшләргә соң? Ниләр кылырга? Нури Асма шул сорауга җавап таба алмаудан гаҗиз булды. Ичмасам, ни Сәгыйдулласы юк, ни Фәрид белән Шәрифҗан читтә. Сеңелесе Кифая кайткач, аның белән дә киңәш табыш итте итүен. Тик ул да аларны айырырга кирәклектән башка әйбер әйтә алмады. Анысы инде котылгысыз, ничек икәнлегенә мәгълүм түгел иде. Башы катып, ни кылырга белмичә йөргәндә, Мисхәтнең армиягә алынуы Нури Асманы бу уйлардан коткарды. Бер яктан ялгызы калуына борчылса, икенче яктан күпмедер сөенде. 2 ел вакыт шактый. Шул чорда Зөбәрҗәт я авылдан китеп барыр, яисә башка ни дә булса килеп чыгар. Ләкин 2 ел Мисхәт өчен коточкыч озын тыелса, Нури Асма өчен ул урамнан выжлап үтеп киткән машина кебек кенә булды. Зөбәрҗәт бер кайда китмәде, бүтән нәрсә дә булмады. Тагын хафага төште Нури Асма. Инде халыкта Мисхәт армиядан авылга кайтып тормый икән, Зөбәрҗәт белән Алабугага китәләр икән. Мисхәт шунда зүлә торган заводка эшкә керә икән дигән хәбәрләр йөри башлады. Шулай да Нури Асма әле түзә иде. Ләкин йөрәге ашыктырды шул. Мисхәт армиядан кайтасы елның җәендә булды ул. Дегет кебек караңгы бер төнне ул каталынып уянып китте. Йөрәге дөп-дөп тибә, бөтен барлыгын курку биләгән, ул шашынган күзләре белән шымлы тәрәзәләргә, еракта аксылланып торучы морҗага, идән түшәмнәргә карады. Дерелдәгәндәй куллары белән салкын караватының тимерләрен, бүрәнәләрне капшады. Алар бөтенесе җансыз, шуларның уртасында япа-ялгыз ятуы коточкыч куркыныч иде. Үзе яткан ястыкта, ябынган юрган да һәммәсе мәеткә терелгәндәй куркыта иде. Ул атылып бәрелеп, калтырана, ыңгыраша, ишекләрне бәреп кенә ачып тышка ташланды. Ялдының электр яндыргычын кармаланып көч-хәл белән тапты, аңа басты, ишек алдына яктылык төште. Яланаяк, яланыз килеш ул тизрәк идән читкә йөгерде. Аннары үзенең ялгызлыктан кыталынып чарасыз калды. Үй аңа таба килмәсә дә, һаман биек һәм куркыныч булып янәшәдә тора иде.
Ул абзарга төре жан ияләре янына керде. Иңелек казлар каңгылдашып җавап бирде. Аннары әтәч кычкырды. Аның ап-ак күлмәгеннән сарыклар күзләрен хәтәр йылтыратып сикерешеп торды. Шунда гына ул бераз тынычланды, сулышы тигезләнде, йөрәгенең кагуы кимеде. Ләкин бөтен тәне дерелдәде. Теше тешкә тимәде. Курку бөтен барлыгын биләгән иде. Тора-бара зиһене яктыра башлады. Ни булды соң, дип уйлады ул. Берни дә юк бит. Шушыны аңласа да ул инде өйгә керә алмады. Абзар буена ударылган утынлык агачларга утырды. Ул тизрәк таң атуын гына теләде. Бу көнне Нуриясма яктырмыйча өенә кермәде. Шуның белән үтте, бетте дип уйлаган иде дә, андый уйланулар кабатланып тора башлады. Икенчесендә Нуриясма моның ялгызлыктан курку икәнлеген аңлады. Йөрәге бәргәләнә, газаплана, чаң суга иде. Бердән-бер баласының кайтмый калуыннан, аны югалту ихтималыннан курку, төтрәнү иде бу. Йөрәкнең шушы коточкыч хәлне булдырмаска чакырып алдан кисәтүе, бер нәрсә кылырга өндәү иде бу. Ул инде атылып бәрелеп ишек алдына чыгып йөрми башлады. Уйлары шунда ук Мидхәткә барып тоташты, һәм ялгыз калуны бөтен ачылыгы, сагыш газаплары белән тойды. Мондый хәлне аның Сәгыйдулла үлгәч күп мәртәбәләр кичергәне бар иде. Бу нәрсә аңа таныш иде, ләкин ул чактагы ялгызлык башка төрле. Ул бәбкәләре уртасындагы каз кебек балалары янәшәсендә иде. Алар олы юаныч иде. Көннең, төннең теләсә кайсы чагында сөйләшерлек, сөярлек иделәр. Ә хәзер ул япа-ялгыз каласын сизде. Ахырда түзмәде, бер көнне кичкырын Зөбәрҗәтне мәктәптән кайтышлый очратып, өенә алып керде. Кыстый-кыстый чәй эчәргә утыртты, алдына кайнар чишмәк куйды. Зөбәрҗәт уялды, тартынды, кып-кызыл булды. Аларның очрашканда хәл-әхвал сорашып үтеп китүләре булса да, егетнең әнисенең кыстый-кыстый өенә алып керүе бик тә сәер иде. Мисхәт, ниләр язасың, кызым, диде Нуриясма ягымлы гына итеп. Солдатның ни булсын инде, Нуриясма апа. Зөбәрҗәт тагын кып-кызыл булды. Әйбәт кенә хезмәт итәм, тиздән кайтам, шул инде. Нуриясма кызның ялтуына үзе дә кыенсынып куйды, ләкин план инде күптән әзер, 1000 кат уйланган, шигенү мөмкин түгел иде. Сине Алабугага китәсең дип сөйлиләр. Китәм дип, шәһәр бераз сагындыра инде. Мисхәт белән ниятегез ничегрәк соң? Белмим инде, диде Зөбәрҗәт, карашын аскатып. Бу сөйләшү аның өчен шул кадәр көтелмәгән иде. Ул кыелды да төште. Алар бер тын сүзсез утырдылар. Аннары Нуриясма кызның уң кулын үзенең катыршы кулларына алды да, ялварулы карашын аның күзләренә төбәп: "Кызым, син һәр өчен мине ятим итмәсин", диде. Үзе туктаусыз аның кулын сыпырды. "Сез икегез ике кеше. Сез ике дөнья өчен яратылгансыз. Зинһар алып китмә син аны. Калдыра күр. Мин сиңа гомерем буе рәхмәт укырмын." Зөбәрҗәтнең куллары калтыранып куйды. Күзләренә мөлдерәп яшь тулды, иреннәре дөрелдәде. Ул акрынна торды да: "Нуриясма апа, зинһар, борчылмагыз. Хушыгыз", диде һәм елый-елый чыгып йөгерде. Шушы сөйләшүдән соң 3-4 көн үтүгә Зөбәрҗәт авылдан киткән диделәр.
Сәбәбен беркем дә белмәде. Нуриясма теләгенә ирешсә дә, ул моңа Зөбәрҗәткә әйткән сүзләре сәбәпче икәнлегенә шикләнмәйде, нишләптер шатлана алмады. Зөбәрҗәтнең яшь белән мөлдерәп тулган күзләре аны кая барса, нишләсә дә зәрлекләделәр. Куркып уянулар бетсә дә, йөрәгенә таш булып ниндидер авыр нәрсә утырды. Мисхәтнең авылга кайтасына инде ышанычы артты, әмма нишләптер, ул шатлана куана алмады. Үзен җинаятьчы кебек хис итте. Йөрәктәге таш һаман ныграк баса барды, аны әледән-әле борчырга тотынды, һәм бу юкка гына булып чыкмады. Мисхәт армиядан кайткач, колхозда шофер булып эшли башлады. Ине дә кузгаттылар. Мисхәт көнне-төнне онытып чапты, кипте, корыды, үз дигәнен итте, ине бер дигән итеп җиткерде. Барсы да гадәти, әйбәт кебек иде. Әмма Нуриясма Мисхәтнең ничектер буйыклыгын тоеп сизеп йөрде. Аның эшләве ачу белән эшләү кебек иде. Күзеннән нур, шатлык качты баланың. Нуриясма моңа Зөбәрҗәт сәбәпче икәнен сизенә иде. Эшеннән юатты, үтәр диде, вакыт барысында төзәтер диде. Ул арада Мисхәт янында китапханәче Әминә бөтерелә башлады. Әминә яхшы кыз иде. Авылныкы, шанычлы, төпле нәселдән иде. Шуңа күрә моңа Нуриясма куанып туймады. Ул китаплар алып аларга килеп утыргалады. Алар Нуриясма белән бик тиз уртак тел таптылар. Мисхәт үзе дә Әминә килсә яктырып китә. Алар шаяртышып, төртмә сүз әйтешеп утыралар. Ул Әминәне клубтан да озатып куйгалый башлады. Моны бик тиз ишеттерделәр. Октябрь айларында Нуриясма өйләнү турында җайлап кына сүз кузгатты. Кемгә? Диде Мисхәт аптырап. Соң Әминә белән бик пар килгәнсез бит инде улым, диде Нуриясма елмаеп. Мисхәт авыр сулады, кашлары җыерылды, йөзе кап-кара булды. Өйләнер идем мин. Әминә бик яхшы кыз, диде. Һәм туктап калды. Соң Мисхәт тагын бик озак дәшми торды. Ул җавап бирмәсә дә, Нуриясма инде сизенгән иде. Зөбәрҗәтмени? Оныта алмыйм мин аны, әнкәй. Үзгәләнеп шулай, диде Мисхәт. Үтерсәләр дә оныта алмыйм. Күз алдымдан гел китми, көчәя генә. Мисхәт ишеген дә япмыйча чыгып китте. Нуриясманың йөрәге өзелеп төшкәндәй булды. Я Аллам, мин бит бала гомеренә кергәнмен дигән хәтәр уй аның йөрәген эттереп курып алды. Ник кирәк булган миңа алар арасына тыкшыну? Йөрәге башту кашый дилә баса. Ә ул кеше коткысына бирелеп, Зөбәрҗәтне ничек тә булса Мисхәттән кисеп ташларга теләде. Үз балаңны үзең бәхетсез итү шушы буладыр инде. Нуриясма ашаудан, йокыдан калды, ни уйларга да белмәде. Ул хәзер теләсә нинди шартка, аларның шәһәргә чыгып китүенә, үзенең ялгыз калуына да риза, тик балакай гына бәхетле булсын иде. Кеше гомерен кеше яшәми, бала гомерен ана яшәми. Шулай булгач, кем үз ихтыярын башкага көчләп тага, аңардан да әшәкерәк җинаятьченең булуы мөмкин түгел. Нуриясма гомере буе шушы әшәкелекне эшләмәсәм иде дип яшәде. Әмма үч иткәндәй, гел шуңа барып абынды. Кайсы төштә дилбегәне бушатырга, ә кайда үзең теләгән якка барырга. Нуриясма өчен күпме яшәп, шуны сиземләүдән дә катлаулырак әйбер булмады. Чөнки бу җигелгән ат түгел, бу тормыш, биредә 1000 мәртәбә четереклерәк. Ирфия кебек йыртылырга гына тора иде. Үзеңчә бик изге ният белән тотынсаң, ә киресенчә килә дә чыга. Аннары үз-үзеңне эт итеп каргыйсың, ялгышыңны төзәтү өчен утка суга төшәсең.
текшәл пәрәмә килгән күңел тәрәзәсен күпме генә оста ябыштырсаң да, аның җиләре йөрәктә мәңгегә кала. Бәлкем әле Зөбәрҗәт кияүгә чыкмагандыр. Ялгызыдыр дип өметләнде ул. Бәлкем Мисхәткә һәммәсен өнәсеннән җибенә кадәр сөйләп бирергәдер. Өстәл янына утыргач, ул әллә ничә мәртәбә шул хакта авыз ачмакчы булды, тик батырчылыгы җитмәде. Ул үз-үзен күрә алмады, һәм әгәр әйтсә, әлеге тойгының аңа карата Мисхәттә уянуыннан курыкты. Малайының үзен яратуын тели иде ул. Теге сөйләшүдән соң Мисхәт Әминә белән аралашудан туктады. Күп көннәрне кич чыкмады, китап укыды да китап укыды. Әминә үзе дә килмәде. Нәрсә булды, улым? Нишләп дуслыгыгыз бетте, дип сорады бер көн Нуриясма. Кешене ник юкка алдарга әнкәй, диде Мисхәт. Ул күрәсең, әнисе борчылмасын дип кенә йөргән Әминә белән. Ничек алдау? Егет белән кыз йөри икән, аның азагы билгеле. Әминә дә, син дә, авыл халкы да шуңа өметләнә. Мин берегезне дә алдарга теләмим. Мисхәт хаклы иде. Нуриясма ары бәргәләнде, бире бәргәләнде, әмма үзенең гаебен әйтерлек көч тапмады. Ахырда ул бер карарга килде. Алабугага барырга да кайтырга. Март башы иде. Миңлекамал карчыктан җайлап кына Зөбәрҗәтнең адресын алды. Мисхәткә Чаллыга Кифая апаларына барып кайтам диде. 2 тавык суйды, бераз чәкчәк пешерде, кипкән җиләк белән кагалды, бөтенесен яхшылап сумкасына тутырды да, йөрәген учлап сәфәргә чыкты. Беренче көнне ул Кифаяларда кунды. Төне буе сөйләшеп чыктылар, киңәш табыш иттеләр. Икенче көнне Алабугага юл тотты. Аның уйлавынча ял көне Зөбәрҗәт өйдә булырга тиеш иде. Әгәр ул карышып маташса, әти-әниләре белән дә сөйләшеп карарга булды. Автобус шәһәргә якынлашкан саен, аны ничек барып керермен, ни дип әйтермен, әти-әнисе ничек каршылар дигән уйлар борчый башлады. Ләкин иң куркытканы Зөбәрҗәтнең күзләренә карау иде. Теге чакта үз өендә син кит, тимә аңа, ятим итмә мине дигән чактагы аның күз карашын Нуриясманың мәңге онытасы юк. Бәхетенә Зөбәрҗәт өйдә булып чыкты. Ул кир юып маташкан җиреннән бүленеп ишекне ачты һәм гаҗәпләнүдән әле Нуриясманың йөзенә, әле аякларына карады. Исәнме, кызым? Исәнме, Нуриясма апа, диде Зөбәрҗәт. Бусага ша күрешмик, әйдә, узыгыз. Нуриясма эшкә үткәч, ул порошоклы суда кызарып брешеп беткән кулларын Нуриясмага сузды. Борынгы өстәл урындыклар, шкафлар куелган зур гына квартирада ул бер үзе генә булып чыкты. Әти-әниләре шәһәр читенә дачага киткәннәр икән. Зөбәрҗәт өстәл әзерләде. Нуриясма күчтәнәчләрен бирде, заклап ашап эчеп утырдылар. Нуриясма аның эше, әти-әниләр турында сораштырды. Зөбәрҗәт мәктәп, авыл хәлләре белән кызыксынды. Икесенең дә иң кирәклесене әйтергә батырчылыклары җитмәде. Бер сәгать чамасы утыргач, Нуриясма: "Миңа кузгалырга да вакыт җитә торгандыр, кызым", диде. "Нишләп инде? Бер килгәч кунып китәрсең, Нуриясма апа. Кич әниләр дә кайта, сөйләшеп утырырбыз", диде Зөбәрҗәт аны кыстап. "Юк, кызым, мин озакка түгел, сине күрим дип кенә килдем". Бу сүзләр Зөбәрҗәтне әллә нишләтеп җибәрде. "Мине күрергә?" диде ул, ни елмаерга, ни җитди булырга белмичә. Нуриясма карашын идәнгә төбәде. Теге чакта: "Мин җүләрне кичер алсаң, кичер син, кызым",
Ne söyleysin Nur Yasma apa dedi Zübercet. Men endi ana laqaşan unuttum. Ул yılmaydı. Әмма bu tabiği yılmayı түгел, күшәнеп, gün sayın бәгырен яндырган утны яшәргә теләп yılmayу иде. Nur Yasma моны сизде. Эшеннән генә әле Мисхәтне онытмаган булса кирәк дип сөенеп куйды. Һәм бу аңа күпмедер кыюлык истәде. Кайт син, кызым. Зөбәрҗәт берни аңламаган күзләрен аңа төбәде. Карт башым белән 180 чакрым юл үтеп, шуны әйтергә килдем мин сиңа. Зөбәрҗәт өчен бу сүзләрне ишетү чиксез рәхәт, ләззәтле булса да, аларның мәгънәсе туманлы иде. Авылга чакырамы ул, әллә өйләренәме? Нишләп Мисхәт үзе түгел, әнисе? Керфекләрен түбән төшереп ул шушы сорауга җавап эзләде. Җавапны хәзер үк табарга кирәк иде. Башны ныграк ваткан саен билгесезлек артты гына. Дәшми торып та булмый иде. Аның күңеле түрендәге иң кайнар кичерешләрен белдерүче, баштан ук чыгармыйча яшереп торган иң кадерле сүзе, шитлектән иреккә очкан кош кебек теленнән ычкынды. Ә Мисхәт, ул сине оныта алмый, кызым. Nur Yasma куркып Зөбәрҗәткә карады. Ни дияр ул? Мисхәт мине бер кайчан да гафу итмәячәк, Nur Yasma апа. Nur Yasma авыр сулап куйды. Итәр, кызым, итәр. Ни генә булса да, аның йөрәген баскан авыр таш әз генә читкәрәк шушкандай булды. Зөбәрҗәт исән, әле кияүгә чыкмаган. Nur Yasмага да ачылы кебек түгел, димәк, әле өмет сүнмәгән дигән сүз иде. Siz yazışı Fuat Sadriev'nin Taң желі деген әсәреннән өзек тыңладыгыз. Аны Ринат Таҗетдин укыды.